Эфирде яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева, исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Универсаль компетенциялар орта. Татарстанның беренче һөнәри компетенциялар үзәге Әлмәттә ачылды. Үзебезне яхшы яктан күрсәтеп, зур зарплаталы акчалар ала торган эшкә урнашырга өйрәнәбез. Чисталыкны бергәләп булдырабыз. Дүшәмбедән районыбызда экологик 2 айлык башланачак. 2 ай эчендә территорияларны чистартырга кирәк, себерергә, родникларны чистартырга кирәк. Су кырында бик күп мусор җыелган. Җәмәгать судьялары бинасында янгын. Гадәттән тыш хәлләр килеп чыкканда, гамәлләрне эшкәртү буенча укулар узды. Здание суда происходит возгорание на 3-м этаже в архивном помещении. Сильное задымление. Своими силами потушить не представилось возможным. Просим прислать наряд пожарный. Татарстанда югары нефть мәктәбе базасында беренче һөнәри компетенциялар үзәге ачылды. Ул Россия мөмкинлекләр иле платформасының экосистемага керү нукталарының берсе булачак. Биредә булачак белгечләр эшкә мөмкин кадәр уңайлырак кирип китәр өчен универсаль компетенцияларын арттыра алачак. Беренче чиратта бу Татнефть компаниясенә урнашырга теләүчеләргә кагыла. Үзәк ачылышында компанияның социаль үсеш буенча генераль директоры урынбасары Рөстәм Мөхәммәдиев табылды. Теманы Ләйсән Галиева дәвам итә. Первую нефть в Татарстане добыли именно здесь, почему бы первый центр не открыть именно здесь, в Альметьевске, что мы действительно будем задавать всей республике вот такое движение в формате России страна возможностей. Это, конечно, очень ценно для нас. Һөнәри компетенцияләрне бәяләү тармак үзәген ачу фән, мәгариф һәм бизнес бердәмлеге үрнәге. Мондый бәяләмәне илнең 57 федераль төбәгендә 200-гә якын университет эшенә алган 105 шундый үзәк үткәрә. Әлмәттә мондый үзәкне булдыру төбәк икътисады үсешенең төп юнәлеше булган нефть-газ секторы өчен югары квалификацияле кадрлар әзерләүдә мөһим адым. В своей рабочей деятельности, любой деятельности мы... Эш барышында нинди генә эшчәнлектә булсак та, без командада эшләүне еш кулланабыз. Лидерлык кагыйдәләре буенча эш итү аралашучанлык. Димәк, бу профессиональ компетенцияләрнең барысында тестлар һәм сорауларга җавап ярдәмендә аларның үсеш дәрәҗәсен билгеләргә мөмкин. Мондый тестлар профессиональ компетенцияләр үзәгенең асылы булып тора. Что по своей сути центр надпрофессиональных компетенций. Нам нужны площадки в любом формате. Нефть тармагында уңышлы карьера төзү өчен студентлар өчен бирдә барлык мөмкинлекләр дә бар. Монда белем алып калу гына түгел, эшкә чыкканчы ук яңа күнекмәләргә өйрәнеп тә була. Чара барышында экспертлар сессиясе узды. Биредә Россия Федерациясының фән һәм югары белем министрлыгы, шулай ук республика мәгариф һәм фән министрлыгы, университетлар җитәкчеләре, төбәкнең әйдә баручы эш бирүчеләре катнашты. Когда приходит человек, все замечательно. Профессиональные компетенции, они априори у тебя должны быть. Мы тебя берем на должность, не знаю, там, оператора, нефтяника, руководителя экономического управления, не знаю, врача, кого угодно. Априори странно будет тебя брать, если ты хирург и не умеешь оперировать. Для нас очень важно, что мы... Россия мөмкинлекләр иле методологиясен алу безнең өчен зур юаныч. Ул инде илебезнең 100дән артык югары уку йортында эшләнгән. Һәм без бу методология ярдәмендә программада катнашучы студентларның критик санын булдырырга өметләнәбез. Өстәвенә безгә бирдә иң алдынгы укучыларны, иң сәләтлеләр һәм ниндидер нәтиҗәләр күрсәткән студентларны гына катнаштыру кирәк түгел. В этой программе участвовать. Башка мәйданчыкта әңгәмә дип исемләнгән эшлекле уен узды. Бу яшь белгеч һәм эш бирүче тарафыннан эшкә урнашу процессының ничек баруын аңлау өчен яхшы тренажер. 4 этаптан торган уен студентларга эш бирүченең яшь белгечтән эшкә кабул итүдә нәрсә теләгәнен аңларга, әңгәмәдә үз-үзеңне тоту, көчле якларны ассызыкларга, дулкынлануга һәм стресска бирешмәскә өйрәнергә ярдәм итә. Без монда кирәкле көчле якларыбызны күрсәтергә өйрәнәбез. Үзебезне дөрес эш бирүче кешеләргә үзебезне яхшы яктан күрсәтеп, зур
зарплаталы акчалар ала торган эшкә урнашырга өйрәнәбез. Студенты либо нанимают. Студентлар я профессиональ компетенциялар буенча булачак стартапларына персонал яллыйлар, я икенче команда буларак үзләренә иң туры килгән эш урынын эзлиләр. Наиболее подходящее место работы. Универсаль компетенцияләрне бәяләгәннән соң, яшь белгечләр үзләренең осталыкларын Россиянең иң зур онлайн һәм эш эзләү платформасында раслый алачак. Дүшәмбедән районыбызда экологик 2 айлык башланачак. Ул 1 апрельдән 31 майга кадәр дәвам итәчәк. Территорияләрне чүп-чардан арындыру, чисталыкны бергәләп булдыру өчен белгечләр күзлегеннән алдагы материалда карагыз. Экологик 2 айлык торак пунктлар территорияләрен санитар чистартуны күз алдында тота. Аның максаты кышкы чорда җыелып килгән чүп-чарны барлау һәм бетерү, территорияләрне тиешле экологик һәм санитар-эпидемиологик хәлгә китерү. Кыштан соң чистартырга кирәк, чөнки бик күп чүпләр кар астында кала, кыш буе җыелып баралар, кар җибегәчтән алар җир өстенә чыгалар. Шуңа күрә 2 ай эчендә территорияләрне чистартырга кирәк, себерергә, родникларны чистартырга кирәк, су кырында бик күп мусор җыелган, шуларны алырга кирәк. Санитар 2 айлык Татарстанның чисталык эко-марафоны. Республиканың һәр почмагында 1 апрельдән экологик өмәләр башланачак. Эш рәтенә чүплекләрне бетерү, ярларны чистарту һәм агач утырту да керә. Без менә кичә генә бөтен руководительләр, бөтен учреждениеләр чыктык. Безнең инде каксыда бункерларны алганнар, шул җирдә мусорны җыеп, мусорларны алып киттеләр. Чистарта башладык. Авыл өстендә дә йөрибез, чүпләрне җыябыз. Бераз син кар эргәч уже чүп чыга. Без инде юл кырыендагы агачларны чистартачакбыз. Сыңган агачларны, кырган агачларны һәм авыл өстендә несанкционированный ниләрне бетергә тырышабыз, мусорны свалкаларны. Нинди генә өмә булмасын, бу күмәк эш вакыты. Кыш буена җыелган чүп-чардан җыештыруда һәрбер оешма, идарәче компания, авыл советлары, мәктәпләр, учреждениеләр һәммәсе катнаша. Быел да департамент экологии белән экосервис бергә мусор чыгару буенча эш оештырдык. Полигонга машиналарны, чистартылган мусорны полигон бушка принимать итәчәк. Заявканы департамент экологияга бирсәгез, сезнең машиналарыгызны полигон бушка принимать итәчәк. Чисталык сәламәтлекнең асылы икән, истә тотыйк, өмәләрдә актив катнашыйк. Әлмәт районы җәмәгать судьялары бинасында янгын чыкты. Нәкъ шулай биредә гадәттән тыш хәлләр килеп чыкканда гамәлләрне эшкәртү буенча укулар башланып китте. Шара суд приставлары, гадәттән тыш хәлләр министрлыгы, Россия Эчке эшләр министрлыгы һәм ашыгыч медицина ярдәме вәкилләре ярдәмендә узды. Тулырак алдагы минутларда. Первый прием. Первый на прием. Обнаружен очаг возгорания на 3-м этаже в районе архива. Шартлы янгын архив бинасына чыга. Җәмәгать суд хезмәткәре янгынны күреп ала. Бу хакта смена начальнигына хәбәр итә һәм аны үзе сүндерергә тырыша. Әмма коллегасы килгәч тә учакны җиңә алмыйлар. Шул вакытта смена начальнигы оператив рәвештә вакыйга турында җитәкчелеккә хәбәр итә. Эвакуация турында игълан иткәннән соң янгын күзәтчелеген чакыра. Здравия желаю. Армейский мировой суд. В здании суда происходит возгорание на 3-м этаже в архивном помещении. Сильное задымление. Своими силами потушить не представилось возможным. Просим прислать наряд пожарный. Татарстанда барлыгы 190 җәмәгать судьясы эшли, алар 71 бинада урнаша. Мондый чаралар эш барышында даими үткәрелә. К сожалению, люди не всегда серьезно относятся, да, к этим мероприятиям. Кызганычка каршы кешеләр мондый чараларга җитди карамыйлар. Мисал өчен сигнал ишеткәч хезмәткәрләр әкрен генә чыга. Биредә безнең хезмәткәрләр оператив рәвештә киенүе, коллегаларның бинадан китү-китмәвенә игътибар итүе һәм әлбәттә суд биналарында һәрвакыт күп килүчеләр бар. Шуңа күрә аларның да бинадан чыгуларын карау өстендә максималь дәрәҗәдә әйбәт эшләүләре мөһим. Янгын шартлы булса да, бүлекчәнең барлык гамәлләре чын вакыйгадагы кебек алып барылды. Чакыру сигналына оператив килгән хезмәткәрләр шунда ук хәрби җәелүне башкарды. Алар кешеләрне эзләү һәм коткару буенча эш алып барды. Совместными силами судебных приставов,
Суд приставлары гадәттән шәһәр министрлыгы хезмәткәрләре һәм башка хезмәткәрләрнең уртак көчләре белән без барлык кешеләрне тормыш өчен куркынычларсыз, тиз һәм төгәл эвакуацияләүгә ирештек. Вакытка туры китереп 3 минут эчендә җитештек. Минемчә, без биремне яхшы үтәдек. Я считаю, что мы справились. Алсу Нуриева, Рамил Базартинов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә Йөзү Федерациясе ярдәм белән спорт сәламәтләндерү төркемнәре арасында балалар яшүсмерләр иҗаты үзәгенең 70 еллыгын бәйрәм итүгә багышланган йөзү буенча ачык беренчелек узды. Ярышларда 200-гә якын укучы үз көчләрен сынап карый алды. Ярышларның ничек узганын безнең төшерү төркемендә күрде. Беренче секундlardan ук көрәшнең җитди булачагы билгеле булды. Катнашучылар 3 яшь төркемендә ярышты. 2013-2016 елгылар 50 метр аркада һәм 50 метр ирекле стиль белән йөзде. 2008-2010 һәм 2011-2012 елгы катнашучылар 100 метр ирекле һәм 100 метр комплекс йөзүдә көч сынашты. Алар ярышта кабат үзләренең сәләтләрен һәм әзерлекләрен күрсәтә алды. Большая роль этих соревнований – мотивация к дальнейшим занятиям физическим. Бу ярышларның зур роле ул балаларда алга таба физик культура һәм спорт белән шөгыльләнүгә мотивация тудыру. Бүгін катнашучылар спорт нормативларын, яшүсмерләр разрядларын, төшке аштан соң зуррак балалар өлкәннәр разряды нормативларын үти алачак. Плавать взрослые, те уже будут выполнять нормативы взрослых разрядов. Бүген безнең шәһәрдә эшләүче 12 бассейнда 3000-гә якын бала һәм яшүсмер шөгыльләнә. Белгечләр әйтүенчә, бу 3 елда аларның саны 6 тапкырга арткан. Ел саен 500-дән артык балалар яшүсмерләр иҗаты үзәге бассейнында йөзү белән шөгыльләнә. Бу тармак аның оешуыннан бирле эшләп килә. Ныне это центр детского и юношеского творчества, который является не просто... Хәзер бу өстәмә белем бирү балалар яшүсмерләр иҗаты үзәге генә түгел, ә безнең Әлмәт муниципаль районының барлык балаларын җәлеп итә торган урын булып тора. Ел саен 2500-дән артык бала безнең түгәрәкләрдә, секцияләрдә белем ала, сәнгатькә һәм спортка өйрәнә, югары үрләр яулый. Искусство, обучается спорту и добивается высот. Анна Скрипина 4 ел йөзү белән шөгыльләнә. Ирекле стильне ул ярата төшә. Бүген беренче булып йөзеп килсә дә, өйрәнә башлаганда авыррак иде дип уртаклаша Анна. Вообще, я сначала сюда пошла в первый раз. Мин монда беренче тапкыр килгәндә кичкенә бассейнда йөздем. Минем беренче йөзүемнән үк яхшы килеп чыкмады әлбәттә. Ә хәзер инде мин яхшы йөзәм һәм моны беренче булып килүем исбатлый. Успех то, что я была первая. Җиңүчеләр һәм призерлар программаның һәр төрендә һәм һәр яшь төркемендә билгеләнде. Алсу Нуриева, Светлана Антонова, Рамил Базартинов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга. Әлмәт районы мөхтәсибәте Ансар Хәйрия фонды һәм Ахават мөселман хатын-кызлар оешмасы белән берлектә ислам беренче адымнар курсларын тәмамлаучылар өчен ифтар мәҗлесе оештырды. Әлеге чарада безнең хезмәттәшләребез дә булып кайтты. Сүз Энҗе Хәсәншинага. Ислам беренче адымнар исемле курслар узган елны башланып китте. Бер ай дәвамында якшәмбе көннәрне Әлмәтлеләр үзәк мәчеттә ислам дине нигезләрен өйрәнделәр. Әлеге укуларны 200-дән артык кеше уңышлы тәмамлады. Быел беренче мәртәбә Рамазан аенда ураза тотучылар шәһәребезнең Нурлы мәчетенә Хәрия ифтар мәҗлесенә чакырылды. Алар үзләренең дингә килү тарихларын һәм курслардан алган тәэсирләре белән уртаклаштылар. 2 улым белән без килдек бу проектка. Проектка безнең килүебезнең мақсаты шыннап тұрып, дұрыс иттеріп, намазны укырга үйрәнү иде. Әйе, килү безгә бик шат булдык, бик ошады. Кызларга шул кадәр, кызларга, егетләргә барысына шул кадәр зур рәхмәтлебез барыбызда. Кемнәр менә ул октябрь айында үткән, кемнәр алдан, кемнәр соннан үткәннәр. Бу курсларны оралашабыз. Шул кадәр үзебезгә яхшы дуслар таптык. Беренче көн ураза тоттым, мин менә беренче тапкыр тотам үзем гомеренә. И үземә нинди алай вообще кырдым ул путка. Уйлыйм, то что минем балаларым да үземнең әниләргә дә яхшылык эшлим, шул путка кергәнгә язылган бит инде Коранда. Балаларга шуны өйрәткәнгә үзеңә благо дип.
Хәрия ифтарында чакырылган кунаклар алдында Әлмәт районы имам мөхтәсибенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Рузил хәзрәт Ихсанов, Нурлы мәчете имамы Максум хәзрәт Нурдинов һәм Әлмәт мөслимәләре рәисе Райхана Ханнанова чыгыш ясады. Алар ислам беренче адымнар курсларын тәмамлаучыларга гыйлем алуны туктатмаенча, ислам нигезләрен өйрәнүне дәвам итәргә киңәш иттеләр. Hürmetli tomoshachilarimiz, Яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шилтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Сәламәт булыгыз һәм безнең белән калыгыз. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динар Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.